95 елларга кайтасым килә, яңа гына театрга тәүге генә аяк баскан чорларыбыз 96 ел буладыр өстерәге. Ринат абыйның беренче премьерасы безнең белән. Ул Нәзифә Кадырованың «Үп мине Зәйтүнәкәй» спектакле. Шушы спектакльне чыгардык та, Илфат хәтерләсәк, кайтып киттек минем туган якларыма, Балык Бистәсе районына, безнең авылга, безнең өйдә кунакта булдык. Шул вакытта Ринат абыйның шундый алтын сүзләре минем йөрәгемә уелып калган. Ринат абый мине шулай кулымнан тотып алды да, «Инҗе, менә күрәсеңме, синең яныңда шундый шибәр, шундый талантлы егет йөри. Ә ул егет сине бик ярата. Әйдә, сузма, кияүгә чыгаңа. Ә без туйны, ул вакытта минем әти мәрхүм иде. Туйны да үткәрергә сиңа ярдәм итербез. Әниеңнән сорадым, әниең риза диде. Ә менә мин Ринат абыйның шул сүзләрен күпмедер вакытлар үткәч, әлбәттә тыңладым. Ринат Хасанович, һәм сез бик дөрес әйткәнсез. Бүгенге көндә сезнең хәер-фатиха белән шундый шәп җегет минем кулда. Рәхмәт сезгә. Мин бик тә горурланам, бик тә шатланам, чөнки ул минем беренче укытучым һәм дә үземне саныйм менә бу театрда иң беренче шәкертләре дип саныйсым килә. Biz инде аның белән күптәннән таныш, 90 елдан. Ул шундый шәхес, ул үзен менә бу шушы дәврдә, шушы эшләү дәврендә ул үзен төзегән, үзен эшләгән, үзен булдырган шәхес, режиссер. Biz инде аңа яратып, Ринат абый дип, якын итеп Ринат абый дип эндәшәбез. Чөнки Ринат абый ул безнең театрыбызның баш режиссеры гына түгел, ул безнең өчен безне укыткан остазыбыз да. Менә сәхнә серләренә төшендерүче дә, шулай ук театр сәнгатенең бөтен асылын өйрәтүче кеше дә ул менә нәкъ Ринат абый. Без инде театрга 2005 елда Гүзәлия белән бергә килеп кердек. Ул бит инде яңа коллективка килеп кергәч, ничектер үзеңне ничектер кыюсызрак итеп инде тотасың, ничектер күңелдән ниндидер курку да була. Менә шул вакытларда Ринат абый инде безне үзенең җылы канат астына алып, безгә һәр вакытта да терәк булды. Ул үзенең безгә яхшы киңәшләре белән һәр вакытта да безнең күңелне күтәреп торды. Һәм әлбәттә инде безгә матур-матур рольләр бирде. Яңа килгән актерларны бер кайчан да ташламый. Ул һәр вакытта да һаман яңа матур рольләр белән шундый үстерә, канат бирә актерларга, яшь актерларга. Ринат Мирзахасанович ул, беләсезме, безнең Абдулла Кариев театры режиссеры, баш режиссеры гына түгел. Ул Башкортстанның, Татарстанның бөтен дөнья мәдәният сәнгать өлкәсендәге зур шәхес. Чөнки аның Башкортстанда да, үзебезнең Татарстанда да спектакльләре гөрләп бара. Ринат Мирзахасанович ул татар классикасының спектакльләрен куючы милли режиссеры дип әйтер идем мин. Чөнки ул аны шул тиклем, шул вакытча әйтеп куя. Мин аңа һәр вакыт әйтеп килә идем Ринат Хасановичка, сез милли режиссер. Ул чит ил әсәрләрендә куя. Әмма дә ләкин ул безнең татар, башкорт әсәрләрен шундый иттереп куя, халыкка якын итеп куя ул аны. Минем Ринат Мирзахасанович белән танышуым 2009 елның башыннан башланып китте. Ул да булса Ринат Мирзахасанович һәм Кариев театры Галия Бану спектакленә Галия Бануны эзлиләр иде. Мин вакытта училищеда укый идем, минем театраль белемем юк иде, хәзер дә юк. Ләкин без Ринат Мирзахасанович белән 15 ел кулны кулга куеп, иңне иңгә куеп бергә эшлибез. Ринат Мирзахасанович театрыбызның әтисе. Чөнки ул безнең чебешләрен җыйган кебек җыя, үз куенына спектакльләр чыгарган дәврдә дә шулай, распределениелар вакытында да һәрберебезгә үзенең уй-фикерләрен, ниятләрен әйтеп бирә. Илнар белән иҗат тормышыбызда безне яклаучы, безне саклаучы, шулай ук безне үстерүче абыйыбыз барлыкка килде. 1992 елда Ринат абый Мирзахасан улы, Аюпов Ринат һәм шулай ук Шамил абый, мәрхүм Шамил абый Бареев курс җыйдылар. Менә шул курска эләктек, аларда уку бәхетенә ирештек. Biz инде аеруча Ринат абый кая гына барса да без аның артыннан ияреп баручылардан.
Шалла театрына үзен баш режиссер иттереп куйгач, кызганычка каршы безнең курсны укытып бетерә алмады. Ләкин ул чакыруга ук без юнәлдек Шалла театрына укып бетергәннән соң. Ул безнең остазыбыз, яраткан педагоглардан һәм шулай ук иң яраткан режиссерларыбыздан дип санала. Менә Лилиягә өстәп шуны гына әйтәсем килә. 92 елдан 97 елга хәтле укыгандан соң безнең бер төркем шәкертләрне Шаллы театры, Шаллының җитәкчелеге чакырып алды Шаллыга. Ул үзе бер бик матур мизгел. Без анда инде бик узак булмаса да, ләкин ул 3-4 ел рәхәтләнеп иҗат иттек. Ул иҗатны һаман да искә төшерәбез. Андагы өлкән артистлар да безне искә төшерәләр, андагы тамашачылар хәзер дә искә төшерәләр. Ринат абыйны сагынып, безне сагынып дигәндәй, Лилия белән килеп кирдек театрга. Шундый театр үзенчәлекле, түгәрәк сәхнә, кечкенә генә зал камерный. Һәм безгә бүлмә бирделәр, шул бүлмәдә яшибез һәм иҗатка җыелып йөрибез иҗат итәргә. Беренче тәүге рольләр искә төшә. Һаман да әле менә 97 елда Сөннән Йолдызлар Кәрим Динчурин, аннары Юсуф беренче тапкыр тарихта куелды. Галиябанулар, улыбыз өйләнә, без аерылышабыз. Саны китсәң бик күп, хәзер инде кайберләрне искә дә төшереп булмый. Без Лилия белән бергәләшеп иҗат итәбез. Әле без репетициядән гына түгел, Ринат абый безне өстәмә үзегез дә килеп эшләгез дип әйтә торган иде. Без килеп сәхнә буш вакытта килеп Лилия белән шунда репетиция ясыйбыз, биюләр куябыз, тегесен эшлибез, монсын эшлибез. Шулай иттереп бик матур истәлектә калды менә шул гомер. Театр ул вакытта шундый югары дәрәҗәгә Ринат абый күтәрде театрны. Һаман да әле әйтәләр. Шундый дәрәҗәгә әле күтәрелгәне юк Шаллы театрының дип. Ул чыннан да шулай. Ринат абый белән без ал җилкәннәргә тотынганда Ринат абый бик кызык кына шундый сораулар бирде. Ничә әле бут менә бу мәсәлән сәхнәне син ничегрәк күрәсең, син ничегрәк тоясың, монда менә булай эшлик микән, яисә тегеләй эшлик микән дигән сораулар биргәләде. Һәм менә аңлавым буенча ул Ринат абый менә ниндидер яңа сулыш эзли. Менә яшьләрдә дә менә ничегрәк менә башкача күрүмесең менә сәхнәнеме, әсәрнеме, менә башкача һәм ул синнән дә сораша, ул һәм ул бик рәхәт. Ринат абый артист фикеренә дә колак сала. Һәм менә шунысы инде иң артист өчен иң рәхәт әйбер дип санап була. Ринат Мирзахасановичны мин 1988 елдан бирле беләм. Ул безнең театр училищесына, без инде училищены тамамлыйдык, икенче мастер булып килде. Яшь кенә җегет, безнең курста җегетләр җитмидер. Студент булып килгәндер дип уйлаган идек, әмма дә ләкин ул безнең укытучыбыз булып чыкты. Шулай иттереп ул безне әз генә булса да укытып алды. Инде 93-94-ләрдән соң безнең менә шушы театрыбызга Мәкер һәм мәхәббәт спектаклен куярга килде. Ул бик тә матур, бик тә шундый зауыклы спектакль булып чыкты. Шуннан соң шактый гына спектакльләр чыгарга туры килде Ринат Хасанович белән. Уңышлы спектакльләр булды күбесе. Очрашуыбызда 88 елда Ринат Хасанович ул вакытта әле яшь кенә җегет булып килгән булса, хәзер инде тәҗрибәле, состоявшийся мужчина булды. Без Эльвира белән 2005 елда театр училищесына килдек. Һәм безнең курс яшьләр театры өчен махсус җыелган курс иде. Һәм безнең җитәкчебез Ринат абый Аюпов булды. Әлдә хәтерлим, беренче дәрес. Ринат абый түрдә утыра, укытучы өстәл артында, һәм алга 2 урындык куярга кушты. Без аптырап утырабыз инде, нәрсә эшлибез икән инде. Бер нәрсә аңламыйбыз, бер нәрсә белмибез әле, яңа авылдан килгән балалар. Һәм шулай 2 кешене капма-каршы утыртты да, көзгө күнегесен эшлибез ди. Без нәрсә, нинди көзгө? Нәрсә ул? Кайналып саны. Бер нәрсә аңламыйбыз. Шуннан ул безгә
сүз белән аңлатты, ләкин без инде каян аңлыйбыз инде алай гына. Без нәрсәдер эшли башладык инде. Ринат абый сабыр гына, тыныч кына, үзе елмая. Туктагыз, хәзер. Шулай ук каршыга утырды да урындык белән, менә хәзер мин нәрсә эшлим, сез шуны кабатлыйсыз ди. Хәзер ул эшли башлады. Безгә үзебезгә кызык, чөнки яңалык, андай бер күргән юк, ишеткән юк. Һәм шулай Ринат абый сабыр гына барыбыз белән дә эшләп чыкты. Нәрсә әйтергә телим? Ринат абый ул бик сабыр һәм шул ук вакытта бик таләпчән һәм бик җитди кеше. Театральный училищені бітіргеш, бұл театрға орнашқаш, Ринат абый миңа тәқдим итте өзінің оң қолы боларға, режиссер ярдәмчесе деп аталады ол біздің театр тілінде. Ринат абый белән режиссер ярдәмчесе боларак эшләү миңа бик ошый. Спектакльләр чыгарган сайын мин бик зур тәҗрибә алам. Бу тәҗрибәләр миңа сәнгатьтә генә түгел, тормышымда да бик ярдәм итә. Һәрбер аның белән эшләгән, куелган спектакльләр, алар бик мавыктыргыч, рәхәт. Менә ул минем Ринат абыйның гына түгел, безнең менә совместный иҗат җимешебез кебек миңа сизелә. Рәхәт, горурланып карап торам һәр спектакльне. Без Ринат белән иң башта танышкан чорыбыз Камал театрында бергәләшеп спектакльләр уйнадык, бергәләшеп эшләдек. Аның бик үзенчәлекле спектакле Казан җегетләрендә Тукай роле иде. Ул шундый яшь, матур, шибәр, мөлаем, кызлар аңарга гашыйк булалар иде инде әлбәттә. Вакыт узганнан соң ул режиссер булып китте, һәм дә ки баш режиссер булып килде бу театрга, безнең театрыбызга. Мин дә театрдан киткән идем инде. Ул мине үз янына чакырып алды. Әйдә, Рәмсия кил инде минем янга дип. Мин риза булдым. Һәм шуннан бирле без аның белән бергәләшеп эшлибез. Ринатның мин яраткан сыйфатлары бар. Ул бик үзе тәртипле кеше, зыялы. Менә спектакльләр куя бит инде улай бит. Ул бик таләпчән режиссер. Бик таләпчән. Әмма дә ләкин артистларны ярата, хөрмәт итә. Һәрбер артистның үзенчәлеген тартып чыгара. Шуннан соң бер бик яхшы сыйфаты бар аның. Ул менә һәрбер артистка юбилей ясый. Менә мәсәлән минем юбилейга ул драматург чакырды. Аерым әсәр минем өчен яздырды. Үзе куйды. Кайсы театрда мондай хәл бар әле? Артистка шул хәтле хөрмәт. Мин аңарга бик рәхмәтлемен бу дөньяда. Сезне 60 яшьлек юбилейгез белән котлыйм. Сезгә сәламәтлек, бәхет һәм иҗади уңышлар телим. Кадерле Ринат абый, сез минем театр училищесында 4 ел буе укыткан, яраткан укытучым гына түгел, ә шушы Кариев театр гаиләсенә чакыручы һәм кабул итеп алучы кешем. Мине канатландыручым, илһамландыручым һәм шушы сәхнәне бөтен җаным, тәнем белән яратырга өйрәткән кешем. Бик зур рәхмәт сезгә. Театрга килгәннән бирле бер көндә тик утырганым юк. Берсеннән-берсе матур рольләр һәм сезнең шиксез ышанычыгыз өчен рәхмәт. Безнең көчтән килсә, без сезгә иң күп алкышларны бүләк итәр идек. Һәр вакыт тулы зал тамашачылар белән һәм иң мөһиме, иң яхшы, иң көчле драматурглар кирәк сезгә. Режиссер ул безнең шәп. Ринат Мирзахасанович, сезгә зур итеп рәхмәт әйтәм. Сезгә үзегезнең юбилейгызда бары тик изге теләкләрем генә. Исән сау булыйк, иҗатта булыйк, бергә эшләргә язсын. Кадерле Ринат абый, мин сезне инде шулай шәкертчә әйтәм, шулай күнеккән. Сез минем өчен мәңгегә остазым булып каласыз. Зур рәхмәт сезгә, белем биргәнегез өчен, шундый зур мөмкинлекләр биргәнегез өчен. Бер заманда сез менә безне икебезне дә шулай ике кулдан тоттыгыз да, әйбез шуннан бирле безне ычкындырганыгыз булмады. Без бергә, без бердәм, гаиләгездә тынычлык, иминлек, бәхет, шатлыклар явып торсын. Шын күңелдән котлыйбыз шушы күркәм юбилейгыз белән. Иҗатта булыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк. Безне белән бергә матур итеп эшләргә насыйп булсын, гаиләсендә тынычлык, иминлек булсын. Бар да әйбәт булсын. Аңа иң мөһиме сәламәтлек телибез, күңел тынычлыгы, менә шушы
ижатта матур итеп, бергә шушы театрыбызда тагын күп еллар ижат итеп, рәхәтләнеп, бергә яшәргә насыйп булсын. Һәм матур спектакльләр өстендә эшләргә насыйп булсын. Безгә шәп рольләр. Әйе. Ринатка минем теләгем шул гына. Сәламәт бул, иҗатта бул. Гаиләң исән-сау булсын. Әле бу дөньяда син безгә барыбызга да бик кирәк. Син тамашачыга бик кирәк, артистларыңа бик кирәк. Әле синнән без барыбыз да бик күп матур спектакльләр көтеп калабыз. Яраткан Ринат абыйыбыз безнең, сезне чын күңелебездән, күркәм юбилеегыз белән чын йөрәктән тәбрик итәбез. 60-ны гына түгел, 70-не дә, 80-не дә Аллаһ боерса, шушы театрда, шушы сәхнәдә үткәрергә язсын. Амин. Рәхмәт сезгә барсы өчен дә. Ура!